Бызда көндәшләр, ә өйдә шоколад дуслаштыра. Ледокбыз сарайында гадәти булмаган хоккей матчы үтте. 2006-2007 елгы малайлар һәм аларның әтиләре арасында. Гадәттә тренировка вакытында трибунадан тизрәк дип кычкырып утыручы әтиләр хоккей уйнауның бөтен авырлыгын үз җилкәсендә татыды. Әниләргә дә эш табылды. Алар җанатарлар ролендә. Ләкин кайсы команда өчен җан атуларын үзләре дә аңламый калды бугай. Бызда әтиле уллы Хөсәйновлар. Хөкемдарның сыбызгысыннан соң олар арасында алка өчен көрәш башланды. Бызның бер ягында балалар, икенче ягында әтиләре. Кубок поколений стал уже доброй традицией в нашем городе. Я сам еще помню. Буыннар кубогы турнирын үткәрү традициягә әверелеп бара. Мин үземдә бала вакытта әтиләребез, хәтта әниләребез белән дә уйнаганым истә. Үзләре бызга чыккач әти-әниләр хоккей уенының бик үк җиңел булмавын үз җилкәләрендә татай. Һәм моннан соң тренировка вакытында баласына шелтә белдергәнме, юкмы икәнлеген аңлый башлаячаклар. Беренче тайм ахырына якынлашып килә. Исәп 2-0 балалар файдасына. Ләкин әтиләр дә бирешергә уйламый. Тик нигәдер аяклар гына тыңларга теләми. Бу тренировка вакытында трибунадан тизрәк дип кычкырып утыру гына түгел шул инде. Бүгенге хоккей уенына күпләр гаиләләре белән килгән. Уллар һәм әтиләр бызда, әниләр трибунада. Ләкин менә бер сорау. Җанатарлар ролендәге әниләргә кайсы команда өчен җан атыргасың? Мен балалар үшін бигрәк тә күбрәк җан атам, чөнки минем әтием биген уйнамый, тик алайда әтиләр бик күңелле уйныйлар. Алар өчен тоже бик шат, алар спорт белән шөгыльләнгәнгә күңел шатланып тора. Бик күңелле уен бүгенге секендә. Аеручада инде безнең әтиләребез шундый кызык уйныйлар. Менә күреп торасызбы, безнең малайлар опять гол забили әтиләребезгә. Әтиләребез бик кызык уйныйда, особенно безнең. Егылып та китәләр, тәгәрәп тә китәләр, тырып та басалар. Бүгенге уеннан соң мин хоккейны тагын да катырак ярата башладым. Мин уйлаган идем, безнең әтиләребез балаларга поддаваться итәрләр дип. Но безнең наоборот, монда хәзер малайлар әтиләребезгә поддаваться итәләр. Әллә әтиләр остарып киттеләр, әллә уенның тәмен белә башладылармы? Балаларның капкасына бер-бер артлы туплар ява башлады. Исәп 6-2, алда әтиләр. Яхшы гына матур гына уйныйбыз. Хәзер балаларны җиңәбез. 2-0 аталайдык. Хәзер 6-2 уже. 6-2 хәзер. Җиңәбез яхшы итеп. Biz инде күнгән менә балаларның уеннарны карап торганда тренировка вакытында аларга ниндидер советлар бирәбез, инде тизрәк, кичлерәк дип. Үзебез уйнарга тыңгач хәзер сиздек инде авырлыгын, тышты балалар да молодцы уйныйлар бөтенесе. Бу вакыт яшь хоккейчылар ягында хисләр кайный. Бер карасаң, әтисенең гол кертү горурлык, ләкин кем капкасына бит. Минем монда әти уйный. Безгә бу уен бик ошый. Мин әтигә гол керттем, ура! Без, конечно, бераз гына проиграем, но аннары уен беткәч безгә әтиләр шоколадкалар алдылар. Уен ахырында Кыш бабай балаларга бүләкләр таратты. Һәр уенчыга үзенең номеры язылган баш киемнәре. Әтиләр өчен иң зур бүләк балаларның шатлыктан балкыган йөзләре.